Габдулла Тукай минем өчен искиткеч матур шәхес. Бала чактан аның шигырьләрен, аның туган телен без үстек, җырлап, сөйләп. Һәм әлбәттә Габдулла Тукай мин инде менә зуррак үскәч бик кызыксындырды мине шәхес буларак. Чөнки Габдулла Тукай ул искиткеч татар сәнгатенең иң югары дәрәҗәдәге, иң яратылган, иң шундый билгеле шәхесебез. Тукайга багышланган минем иҗатымда симфоник поэмам бар. Аның 100 еллыгына багышланып язылган иде ул 86 елда. Инде менә бүгенге көн уңышларына әйтергә була, мин опера яздым. Тукайга багышланган «Шагыйрь мәхәббәте» дигән. Ул менә бүгенге көндә, бүген кич көне опера театрында яңгыраячак, булачак. Һәм инде аның премьерасы берничә ел элек булды. Ул минем музыкаль һәйкәлем Тукайга. Менә безнең күз алдыбызда менә бу бик матур бина янында Тукайга багышланган һәйкәл тора. Аның бу бинаның эчендә аңа багышланган музыкаль һәйкәл яңгырый. Менә шуңа күрә мин бик шатмын минем үземнең кичкенә генә менә өлешемне кертүемә. Һәм менә бүген телевидениедән булды, бик матур фильм эшләделәр, «Мастер» студиясы. Алар документаль художество фильм тәкъдим иттеләр бүген татарларга, гомумән бөтен илдә яши торган татарларга. ТНВ телерадиокомпаниясы «Тукай» дигән фильм. Ул искиткеч матур әсәр, аңа да мин бик шатмын. Төп музыкаль материалны мин яздым. Менә шулай Тукайга багышлап язылган әсәрләр минем иҗатымда бар. Әле алар киләчәктә дә булыр дип уйлыйм, чөнки ул искиткеч тирән шәхес. Аны менә аның шигырьләрен укыганда, аның тормышын өйрәнгәндә без мин менә гел сыкланам. Гел сыклану хисләре минем күңелемдә яши.